Кудаш авылында бар яктында уңган булган талант ияләре яши. Шуларның берсе авылдашыбыз Гамирә Сабир кызы Мортазина. Ул тормышка, матурлыкка, халкына һәм туган авылына гашык кеше. Сезнең хозурга Кудашым изге җирем китабына кертелгән шигырен тәкъдим итәм. Кил син иркәм Кудаш буена. Кил син иркәм Кудаш буйларына, Кудаш буен күреп китерсең. Алма, шымыр, сирень чәчәкләрен бер тойганчы иснәп үтәрсең. Кил син иркәм Кудаш буйларына, болыннарын аның гизәрсең. Алындагы чәчәк арасыннан җиләк җимешләрен өзәрсең. Кил син иркәм Кудаш буйларына, чишмә буйларына төшәрсең. Һәм йөрерсең инеш буйларында, сандугачлар тавышын тыңларсың. Кил син иркәм Кудаш буйларына, көзге муллыкны син күрерсең. Агачларда алма пешкән чакта, аның тәмлеләрен өзәрсең. Бик теләсәң, кил син кышлар җиткәч, безнең кар тауларын күрерсең. Эшләр беткәч бездә туйлар була, теләсәң син туйга йөрерсең.